Сәлем, дусларым. Беләсезме, сезнең янга килгәндә күрше кызын очраттым. Үзе Гөлшаян, көлеп йөри иде, бүген никтер елап утыра иде. Энекәшебез белән планшетыбызны бүлешә алмадык. Әни безгә бергә уйнарга кушкан иде, һәм ул мине ырышты, диде ул. Шуннан мин аңа бер әкият сөйләдем. Сезгә дә сөйлиме, дусларым? Әйдәгез, уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Борын заманда яшәгән ир белән хатын. Булган аларның бер кызы белән бер улы. Балалары бердә дус яшәмәгәннәр. Вак-төяк аркасында еш талашканнар, хәтта сугышканнар да. Бу хәл әниләрне бик борчуга салган. Һәм ул аларны ничек кенә дус яшәргә үгетләмәсен, балалары һаман талашалар да сугышалар икән. Көннәрдән бер көнне әтиләре урманга ауга киткән. Балалар тимер ук табып, аның өчен таркалаша башлаганнар. Аннан соң сугышканнар. Әниләре түзеп торганда, "Сак булыгыз!" дип кычкырган. Шул ук минутта балалар кышка әверелгәннәр. Әниләре үкенеп елый башлаган. Моңлансын, зарлы саргайсын, балам очырдың, кемгә еларсың? Һәм балалары да аның янына килеп, гафу үтенгәннәр. Әниләре гафу итүен иткән, ләкин балалар элекке хәлләренә кайта алмаганнар. Алар кыш булып калганнар. Хәзердә урманда яшиләр икән, ләкин бергә түгел, аерым. Араларында биек тау тору сәбәпле бер-берсе белән күрешә алмыйлар икән. Бары тик тавышларын ишетәләр икән. Алар кеше күзенә күренмиләр. Бары тик төннәрен генә тавышлары ишетелә икән. Берсе сак дип кычкыра, икенчесе сок дип җавап бирә. Алар һаман да биек тау аша үтә алмыйлар, иләренә юлларында таба алмыйлар икән. Кайвакыт үзләренең кышларга әвереләре турында җырлар җырлыйлар икән. Менә шулай, дусларым, бары тик әкиятләрдә генә балалар кышларга әверелә алалар. Әкиятләр безне тәртипле, мәрхәмәтле булырга өйрәтәләр. Әкиятне тыңлагач, туганнарыгыз белән дус яшәргә кирәклеген аңлагансыздыр инде. Күрше кызы да моны аңлады. Әкиятне тыңлагач, ул тизрәк хәзер энемнән дә, әниемнән дә гафу үтенәм дип тизрәк өенә йөгерде. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.